Мәйдан уртасыннан кругтан чыгарабыз. Эш атлары керергә әзерләнә. Калганнар инде әзерләнеп тора ала. Фазулзянов Идрис Ватаннан, Сарвиназ белән, Кырлайдан Шәрифуллин Илмир, Прелес белән, Северныйдан Сала Саляхов Азат, Зайка белән, Биектау районыннан килгән Капитонов Руслан безнең Ночка кушаматлы атта, Кызыл Ярдан Исмагилов Данис, Нурлат Барста, шулай ук Ямарыш хуҗалыгыннан Исмагилов Айнур Милана кушаматлы атта һәм Игенче хуҗалыгыннан Кадыров Зөлфәт Карамелька белән. Стартка килергә ашыкмагыз, безнең Илназ әле атыннан төшеп тә өлгермәде, икенче атына атланасы бар. Әзрәк кырыйгарак китеп торыгыз. Теге башкарак барып торыгыз. Эш атлары. Булар инде кайсы берләре әле генә туарып алдылар, яңадан җигеп әле алар җигүле атлар ярышында да катнашачак. Шуңа күрә инде уңышлар теләп калабыз барысына да. 2 яшьлек атлар матур гына чыгыш ясадылар. Менә безнең беренче килгән Лаки Гро кушаматлы ат белән Изосимов Сергей 20 номер. Айзат үзенең атын тотып бара. Көчлерәк итеп алкышлагыз әле әйдә. Бүләкләргә бит әле вакыт җитмәде. Безнең 9 ат чыгыш ясаячак эш атлары арасында бар килеп җитте микән?